Алдагы сәламебезне без Самара шәһәренә очрабыз. Нефтегорск шәһәрендә туып үскән милләттәшебез Салихов Марат Фиргатович бүген үзенең кабатланмас 45 яшьлек юбилейлы тулган көнен билгеләп үтә. Әлеге матур юбилее белән аны яраткан хатыны Галия, балалары Али һәм Алия ихластан котлыйлар. Шашып, гашык булган ирем белән без инде 17 ел бергә гомер кичерәбез. Шушы дәвердә ике яраткан балабызны туып, улыбызга 16 яшь, ә инде кызыбызга 10 яшен тутырдык. Әйе, бик туктатырга теләсәң дә вакыт чаба ул. Ләкин вакыт чабуы безнең мөнәсәбәтләргә берничек тә үзгәреш кертмәде. Киресенчә, мин иремне һаман шулай ук нык яратам. Бары еллар узган саен хөрмәтем генә өстәлде аңа. Ирем хакында мин кырмышка сыман бик тырыш, уңган дип әйтә алам. Йокының да ни икәнен белмәгән кеше гаиләсе өчен һаман тырышып эшли. Аллага шөкер, аның тырышлыгы аркасында тормышыбыз тулы. Балалары өчен ул бик тәртипле, сабыр һәм җылы күңелле ата. Ул барысы өчен кайгыртып яши. Балаларыбыз да моны сиземләп, әтиләре өчен җаннарын кызганмас булып торалар. Үзләренең шиксез рәхмәтләрен мөнәсәбәтләре аркылы белдерәләр. Кадерлебез, алда да гаиләбез учагына җилләр тидермичә, олыгаеп килгән балаларыбызны башлы күзле итеп, саулыкта, картлыгыбызга бергә керергә насыйп булсын. Ничә яшьләр генә тулса да, син минем өчен гомерем буе иң кадерле, иң якын кешем булып калырсың. Эзләсәм дә таба алмамын, синдәй кеше мин бүтән. Аның хакта мин аңладым, кадерле минде күптән. Хөрмәтем сиңа карата шиксез якыным минем. Күзләреңдә һаман очкын күрәм мәхәббәт синең. Барысы да әкрен генә алга таба барабыз. Нигә генә ашыктырып гомер куып чабабыз. Бер тик туктап алыйк әле, утырып вакыт табып, булган хәлләрен сөйләшик, уртакка ярып салып. Ир белән хатын гына без түгел инде бик күптән. Якын кешеләр булдык без, дус, туган сыман күктән. Телим бәхет, анысы булса алда матур яшәрбез. Мәхәббәткә күмелешеп, яшеннәрдә яшнәрбез. Кадерле Марат Фиргатович, хатыныгыз һәм балаларыгыз сезне нык яратканнарын сүздә генә түгел, ә матур җыр аркылы да белдерәселәре килә. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Шатлыкны ике иткәндә, карашлардан аңлап яшәү кирәк. Якты киләчәкне көткәндә, яратканым янәшәмдә, яратканым һәр чак янымда. Мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Şok yanımda, min ışanam ömür boylarında, bәхетле яшәрбез тагында.
Бакытны бирсен бер Худай, бергә булуның кадерен белеп, тормыш юлын үтәрбез шулай. Яратканның янәшәмдән, яратканның һәр чак янымда, мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Яратканның янәшәмдән, яратканның һәр чак янымда, мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Салихов Марат Фиргатовичны 45 яшьлек матур туган көне белән Нефтегорск шәһәреннән әтисе Фиргать Махмутович, әнисе Равиля Кияметдиновна, сеңлесе Эльвира, тормыш иптәше Илнар, племянницалары Аделина һәм Альпина, кайнатасы Камил Харисович, кайнанасы Әминә Рафатовна, Усман, Өмәр гаиләләре белән Сабировлар, Булатовлар һәм Курамшиннар ихластан котлыйлар. Бал җимешем, кадерле улыбыз, сөекле абыем, хөрмәтле киявебезгә бүген 45 яшь тулды. Хатын-кызлар турында 45 яшьтә җимешкә әйләнәделәр. Ә инде ир-атлар 45-тә сынмый торган корычка әверелә. Әйе, 45 яшь ир-ат өчен бик матур вакыт. Чөнки син күп нәрсәгә инде ирештең. Гаиләң тату, балаларың матур итеп үсеп килә. Эшең алга дөрләп бара. Бәхет өчен тагын ни кирәк? Улыбыз безнең Аллага нык ышанучы кеше. Шуңадыр инде аның эчке сыйфатлары да бик матур. Җәннәт әниләр аягы астында икәнен онытмыйча, ул ике яктан да, безне дә, кайнана-кайнатасында тигез күреп, һәр вакыт гел ярдәмгә ашыга. Аңа да Раббым кылган игелеге өчен меңләтә изгелек белән кайтарсын иде. Кардәшлекне белгән кешегә җәннәт насыйп булыр диләр. Я Раббым, ике дөнья бәхетендә татысын улыбыз. Мең рәхмәт сиңа киявебез, кызыбызны бәхетле итә алганың өчен. Алда да сабырлыгыңны югалтмыйча, тырышлыгыңа дәрт өстәп яшә. 45 тулды миңа дип киермә күкрәкләрне. Күргән бар әле улым ул, синнән дә күбрәкләрне. 45 тулды миңа дип төшермә кәефеңне. Бик аз әле ул 45, яшә бер үк йөзеңне. Әти-әниең горурлык синең өчен татып яши. Кайнана-кайнатаң да әле, улым ди, башкача дәшми. Тугандарың хөрмәт итә, дусларың нык ярата, булса кайгы-хәсрәтләрең уртак булып тарата. 45-тә яңа максат, яңа хыяллар туа. 45-тә бар ир-атлар бөркеттәй көчле була. Юбилеең котлы булсын, кабул ит бездән теләк. Җырыбыз булсын кадерлем, иң олы бүген бүләк. Кадерле Марат Фиргатович, барча якыннарыгыз соралуы буенча тапшыруыбызда матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз. Тәүге яуган ләйсән яңгыр булып, язын чәчәк аткан гөлләр булып, син тугансың бу фанный дөньяга, көтеп алган газиз бала булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Гөрләтеп
үткәрдең бала чагын, аның син көтмисең кайтачагын. Моңсуланма еллар үтәде диеп, синең әле җырлап яшәр чагың. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Еллар агайырган аклар булып, язмыш сыный салкын карлар булып, без яшибез ләйсән яңгыр булып, ә син яшә сүнмәс бер җыр булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең